Асия апа, сіз мына билгеле булганча инде 1990 елларда Чаллы татар иҗтимагый үзәге белән берлектә шактый милли тарафтан эшләр башкардыгыз. Менә шул елларның менә истә калганнарын әйтеп китсәгез иде. Алар күңелегезгә ничек сеңеп калды? Ул еллар күңелләрендә үтеп китә торган еллар булмадылар инде. Алар мәңге күңелдә. Бик авыр еллар булды, бик күңелсез хәлләрдә булды. Безнең өчен күңел вакыйгалар да булды ул вакытларда. Аллага шөкер, ул вакытта мин яшәрәк, сәламәтрәк вакытны. Бик Аллага шөкер, актив катнашырга туры килде. Ул кыргыр автобуслар белән митингләргә бару, Казаннарга, Болгарга, Билерләргә барулар. Кеше шатларга, Тукай кырлайларга барулар бик нык минем хәтеремдә калды. Хәзер уңайсам да, инде сәламәтлек тә начарайды. Шулай булса да мин әле вакытларны бик сагынып искә алам. Асия апа, менә сезнең инде батырлыгыгызны бик күпләр хәтерли. Аны батырлык дип әйтергә мөмкин микән? Чөнки сезне менә шушы Мәскәү тарафыннан чиркәүне җимерүдә гаепләделәр. Шуның өчен сез инде берничә көрәштәшегез белән төрмәләрдә дә утырырга туры килде. Менә шул чырларны әйтегез әле. Менә ул чиркәү җимерү ничегрәк булды? Куш җәяләр шунда. Мин иң беренче инде ул монда кыйма белән әйләндереп алдылар. Ул вакытта 20 комплекста торалар. Шуның аркасында аны күчеп китилде инде. Шунда нәрсә төзиләр микән монда бик сораштырдым кешеләрдән. Башта белүче булмады, оннан әйттеләр инде менә кыйма белән әйләндереп алган строй материаллар китерәләр. Чиркәү булачак икән монда зур чиркәү комплексы инде. Ишетелде. Шуннан инде мин әле җимерү турында белгән дә юк. Кыягас кайламагында чыгып утырдым. Мен әйтәм, имзалар җыйбар нияте белән инде. Чиркәүне төзүтмәү буенча. Төзетмәс өчен әйге, бу бит җиңү паркы. Ул җиңү паркы бит ул христианнарга җауламаган ул җиңү. Күпме мөселман, күпме татар халкы, башка милләт халыклар баш салган. Мин аны инде дөрес түгел дип санадым инде үземчә инде. Шуңа күрә мин аңа бик каршы булдым, бөтен җаным күңелем белән инде. Шушы әйтер мин имзалар җыя башладым. Менә шуннан инде әкренләп минем җанга кешеләр җыелды. Менә теге Фазлыева Наилә дә килде инде, нишләп утырасың дип. Мин әйтәм, шушындай хәл иде, мин әйтәм, бергәләп тотынабыз. Ул бик риза булды, менә бергәләп ул җыйса, керәшен кешесе булса да. Без аның белән эшләп киттек шулай бергә. Ну, байтак елларга сузылды инде. Узакка китте. Менә инде нәтиҗәдә сез шушы берничә көн дәвамында ялгышмасак инде кулга алынуда булдыгыз. Һәм инде шушы кулга алулардан соң инде халыкның чыгышларыннан соң шушы җиргә билгеләнгән чиркәү төзелмәде. 11 көн безгә инде суд ясадылар, инде шушы чиркәүне җимердегез дип инде. Дөрес без каршы чыктык, без анда инде коллектив белән каршы чыктык. Бер мин генә түгел, 10 кеше, 11 кеше, 15 кеше булган чакларыбыз да булды. Әле дә чыктык без анда, менә шул строй материаллар китергән, симит китерәләрме, кирпич китерәләрме. Хәзер бер-беребезгә телефоннан хәбәр итә, җигерәдер, кайсы машинасы кертмәскә тырыштык инде шунда. Шушы әйттереп, ахырда без инде билгеле гаепләделәр инде. 11 көн утырып чыктык. Әле нидә Казанда Верховный суд немедленно освободить дигәннән соң да безне обратно тоткан булганнар икән. Җамадан чыккач кына белдек инде без аны. Менә шушындый хәлләр булды инде. Ул каршылыклар сазгына милли хәрәкәт була алмый торгандыр инде. Ничек инде җиңел генә булса милли хәрәкәт. Милли хәрәкәткә бит аңар бик сабырлык кирәк, куркаклар эше түгел бит инде милли хәрәкәт. Куркак кешеләр банда бөтенләй җири алмый. Менә шулай иттереп алар рәхмәте белән менә аны инде Хәмәдиевнең белгән алар рәхмәте дип әйтергә микән, нәрсә дип әйтергәдер. Нәкъ шул вакытта Хәмәдиев үлеп китте. 2003 елның 3 августында үлеп китте ул. Шуннан инде менә бу Халиков килде. Халиков бүтән постановление чыгарып, моннан алырга нимет менә дип инде менә шулай иттереп шушындай хәлләр белән тәмамланды инде бу әйбер.
Безнең өчен байтакка созылды инде ул. Барлыгы теге подпислар җыюлардан башлаганда монда бер 7 ел вакыт үтте. Менә шулай итеп, Аллаһның рәхмәте ул ярдәм бирә бит алар тагын шулай. Башка җиргә алдылармы бар шәһәр уртасында. Асия апа, менә чынлап та инде шушы 90-нчы елларда инде акъяулыклы апалар, әбиләр татар милли хәрәкәтендә зур көч куйдылар дип санала инде. Әле алар булмаса, мондай күтәрелеш булыр иде микән дип тә сөйләнүчләр бар. Менә бүгенге вазгыятны сез күзәтеп барасызмы? Бүгендә бик балдырган кадәр менә хәзер инде шушы авыру аркасында җыелышларга барам, мен бик пешем пыша. Минем һәрбер җамгыятьне белеп торасым килә. Анда ниләр барын шалтыратып телефоннан җиргән кешеләрдән булса да белергә тырышам һаман. Бик кызыксынам инде. Һаман да бит әле менә 30 августында без суверен көнен инде җырбыйга әйләндереп калдырып баралар. Анда бит барсана да иш паша инде күңелендә миллилек булган кеше бит инде. Татар конгрессында сабантойганы ясап биргәнне иш паша нишләп соңалар милләтне кайыртмыйлар микән дип. Нәрсә эшләп була инде. Әлләсе мәтәреп тә булмый хәзер. Бик нык каршылык бит инде. Менә инде сез берничә тапкыр авыру хәлдә булуыгызны әйттегез. Инде сер булмаса, менә шушы авыругыз ни белән бәйле? Бу эштә ярдәм итүчеләр кирәк түгел микән? Бу авыру минем инде бу нидә шалада инде скорыйлар чакырып карадык, участковыйда килде. Давление нормально, температура нет, все нормально дип китәләр. Бу минем йөрәк булып чыкты инде ахырда. Менә хәзер инде үзиләр бөтен ниләр тикшерә торгач, инде йөрәк операция кирәк дип тоттылар. Менә исән булсам инде 8-нче операциягә чакырдылар инде Казанга бирсә инде. Менә шушы инде авыру килеш өйдә утырган чакта инде элекке милли хәрәкәт вәкилләре сезнең хәлегезне беләме, көрәштәшләрегез? Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер, алай теге чын күңелдән йөргәннәре белә. Ихлас йөргәннәре менә Рәфис шалтыратып хәлен белеп тора. Нурзия шалтыратып хәлен белеп тора. Нойлә Вилданова киркен аралаштырып шалтыратып хәлен белеп тора. Аллаһка шөкер, балаларым минем бит әле шуларда бар. Һәрберсе ярдәмгә әзер. Менә анакларыгыз да бик күп икән. 12 анагым бар, элхамдулилlah. Менә алар җыелып инде татар телендә сөйләшәләрме, урысча сөйләшәләрме? Урысча кыстырган кеше юк. Үзәрләй бер инде урысча сөйләшә дә юк бездә. Әле үзендә кайчагында менә бабай шитте яшәгән. Аңа да кайчагында әдрәк кисәтү ясыйм. Өстендә сөйләштегән дип. Менә Габделбар әфәнде, билгеле булганча бит инде сез Асия ханымның тормыш иптәше, Асия ханым шушы 90-нчы елларда инде урамнарда булганда, милли хәрәкәттә катнашканда, төрмәләрдә утырганда, судларда йөргәндә, шушы вазгыятны ничек кабул иттегез? Аның өйдә булмавын дип әйтик инде. Яки менә шу милли хәрәкәттә катнашуына ничек уйлыйсыз? Мин каршы килмәдем аның үзенә дә. Потому что кирәк ел вакытта жүрүдә. Ул действительно актив инде, беренчеләрдән булып йөрде инде ул. Менә инде балаларны карау, бер кадәр үстерү, мәктәпкә йөртү сезнең вазифаларга да кергәндер инде. Күпчелек ул мин башым балалар белән әйтәм. Только Асия үзе тәрбияләде, үстерде балаларны. Башым рәхмәт ана үзе. Инде менә ана шулай иттереп милли хәрәкәттә йөрүенә каршы килмәдегез һәм ачуланмадыгыз. Юк. Аны булмады. Аллаһка шөкер.